Төп Сибир татарымын чыгышым белән, гомер сөргән монда минем бабаларым, Шалыртышның үзе кебек борынгыдан, яшәп килә монда татар балалары. Булат Сөләйманов. Сибир яклары үзенең кырыс, матур табигате, үзенчәлекле тарихы белән җәлеп итә. Әле бу якларның ачылмаган серләре бик күптер. Озын юллар, биек таулар, кар урманнар үттек. Дөнья буйлап бай тарихлы, көчле рухлы халкым йөртә. Монда ике су арасы, Иртыш белән Табыл елгалары кушылган урында Тобольск шәһәре урнашкан. Кайбер галимнәр әйтүенә караганда, элек ул Сибир дип аталган һәм татарларның борынгы баш каласы булган. Төмән өлкәсе Тубыл шәһәренең 5 гасырлык тарихы бар. Әнә борынгы Искер шәһәре җирләре. Аның байлыгын барлап, тузаннар күтәреп Күчүм хан атлы гаскәре белән уза. Әлеге таулар гүзәл сүзге эзләрен саклыйдыр сыман. Бүген дә аның исемен йөртүче таулар безне тәхеттә Күчүм хан утырган чорларга, 1563 елларга алып кайта. Гүзәл сүзге Күчүм хан халык күңелендә, тарихта, сәнгать әсәрләрендә саклана. Сибир татарлары тарихы хакында бик күп китаплар язылган. Гомумән, үткәннәр барлана, өйрәнелә. Төмән өлкәсендә 250 мең чамасы татар исәпләнә. 30-га якын татар авыллары бар. Борынгыдан калган һөнәрләре белән көн күреп, гөрләп яшиләр алар. Татар мөхите саклана, мәктәпләрдә ана телен өйрәнәләр. Укытучыларга да кытлык юк. Милли мәктәпләр өчен кадрлар әзерләүне монда 1930 еллардан башлаганнар. Иң элек Төмәннең үзендә педагогия көллияте ачыла. 1934 елда Тобольск шәһәренә күчерелә. Бүгенге көндә Менделеев исемендәге педагогия институтында татар теле һәм әдәбияты кафедрасы булдырылган. Татарское население здесь появилось гораздо раньше. Биредә яшәүче Сибир татарлары борынгыдан утырак тормыш алып барган. Төмән өлкәсендә милли мәктәпләр өчен кадрлар әзерләү кытлыгы тугач, узган гасырның 50нче елларында Казаннан белгечләр килгән. Әлеге традиция 90нчы елларда да кабатлана. Чөнки Казан элек-электән татарлар өчен мәдәният, мәгърифәт учагы булып исәпләнә. Бүгенге көндә дә бездә алдынгы карашлы мөгаллимнәр эшли. Шуларның берсе Флора Сайфуллина. Филология фәннәре кандидаты, доцент, татар теле һәм әдәбияты кафедрасын җитәкләүче Флора Сәгыйд кызы Сайфуллина зур хөрмәткә лаек кеше. Нәкъ менә аның тырышлыгы нәтиҗәсендә әлеге кафедрага игътибар артканнан арта бара. Кафедрабызның һәм бүлегебезнең беренче эшләү көннәреннән башлап бөтен тәрбия чаралары гел татарча, һәм бөтен дәресләр гел татарча, һәм гомумән студентлар арасындагы аралашуны да без гел татарча гына оештырырга тырыштык. Кафедрада 100% укытучылар кандидат филологических наук дәрәҗәсендә. Безнең бүлекне уңышлы тәмамлаган студентларны без үзебездә эшкә дә калдырабыз һәм аспирантурага укырга да керергә мөмкинлек бирәбез. Татар теленнән һәм әдәбияттан 3 ел аспирантурада укыган студентларыбызның әле тагын бер мөмкинлеге бар. Безнең үзебездә үк 2003 елдан бирле кандидатлык диссертациясе яклау советында эшләп килә. Үз халкының язмышына битараф булмаганнар эшли һәм укый әлеге институтта. 70 фәнни, 12 уку методик хезмәтләре булган Флора ханым моның өчен бөтен көчен куя. Кафедра өлкәдәге барган бөтен фәнни эшләрдә, шулай ук милли хәрәкәттә, шулай ук милли бәйрәмнәрдә актив катнаша. Аеруча әйтеп үтәсем килә конференцияләр оештыру турында. Безнең өлкәдә традицион рәвештә Сөләйманов укулары һәм соңгы елларда инде шулай ук традицион буларак Зәнкиев укулары конференцияләре эшләп оештырылып килә һәм күп елларда алар безнең вуз базасында дип әйтәбез, безнең кафедра тарафыннан оештырылды һәм бу конференцияләр югары дәрәҗәдә үткәрелә дигән бәя алды. Беренче еллардан бирле без инде чынлап та Татарстанның, аның аерым вузларының, аерым галимнәренең нык ярдәмен тоеп киләбез бүгенге көнгә хәтле һәм күп чиракта без Татарстанга таянабыз. Белемен, тәҗрибәсен камилләштерү өчен бер туктаусыз эшләүче мөгаллимә һәрвакыт студентларына үрнәк. Безнең отделениенең преподавательләре, укытучылары шундый ягымлы, балаларны яраталар. Безгә шундый һәрвакыт миңа безгә студентларга булышалар. Киләчәктә мин укытучы буламын һәм балаларны әйбәт телгә, шундый
өйрәтергә бик телим. Тагын шунсы хөрмәткә лаек, бу факультетта татар халкының фольклорын өйрәнүгә һәм журналистикага да зур игътибар бирелә. Тубыл телевидениесында Себер иле дигән татар телерадио тапшыруы да институт белән тыгыз элемтәдә тора. Тапшыруларыбызда беренче татар халкының гореф-гадәт йолаларын, дини темаларга тапшыруларыбыз бик күп. Аларны Тубыл шәһәре мәчетенең имамы Ибраһим хәзрәт белән бердәм булып бергәләп эшлибез. Күптә түгел генә Тубыл шәһәре телерадио компания каршында һәм 15нче мәктәпнең балалары белән бергәләп тәнәфес дип аталган тапшырулар оештырдык, студия оештырдык һәм яшьләрне үзебезгә тартасыбыз килә, яшьләрне кызыксындырасыбыз килә. Дөрес, без үз осталыгыбызны яшь буынга җиткерергә, киләчәктә үз халкына хезмәт итүче милли җанлы алмашчыларыбызны тәрбияләргә тиеш. Балалар гореф-гадәтләрен, йолаларын белсеннәр, туган телләрен белсеннәр. Тубыл икегә бүленгән, тау өсте һәм асты шәһәре. Кремль буйлап аска төшсәң татар бистәсе. Иң күп татарлар шунда яши. Аларның саны 30 меңнән артык. Монда татарлар белән бәйле тарихи урыннар күп. Без хәзер Тубыл шәһәренең татар бистәсендә басып торабыз. Татар бистәсенең иң зур, озын урамы Пушкин урамы. Пушкин урамында татарларга кагылган 4 тарихи һәйкәл биналары сакланып калган. Ул мәчет, Тубыл мәчете, татар мәктәбе, татар китапханәсе һәм татар балалар бакчасы. Элек татар мәчете агачтан ясалган булган. 19-нчы гасыр ахыры, 20-нчы гасыр башларында бу мәчет кирпичтән салына. Бу мәчетне таштан салуга нигез салучы Туктасын Хаҗи Айтмөхәммәтов була. Ул шәһәребезнең күренекле бай меценаты, дәрәҗәле сәүдәгәре булган. 15нче номерлы татар мәктәбенең иске бинасы да сәүдәгәр йорты, татар сәүдәгәренең йорты дип исәпләнә. Ул да булса татарлар арасында, Тубыл татарлар арасында Алим бай Әтигәй улының Тушаковның өе дип исәпләнә. Бүгенге көндә Муса Җәлил исемен йөртүче 15нче мәктәп 1918 елны мөселман балалары өчен мәдрәсә булып эшен башлаган. Төрле үзгәрешләр, сынаулардан исән калып, ана телен, әдәбиятын укытучы, төрле түгәрәкләрдә татар мөхитен югалтмыйча яшәүче мәктәпкә аерым туктарга кирәктер. Хәзер мәктәп күп үзгәрде, зур бина өстәлде мәктәбебезгә. Анда яңа спортзал, столовый, актовый зал салынды. Монда без киңәйткебез килә этнокультурной направленности түгәрәкләрне. Хәзер институт белән бергә эшләп, татарский центр белән бергәләшеп эшләп, без балаларга максат итәбез үрәтергә безнеңке тарихны. Шуның белән безнең учебный планда 2 сәгать татар тел укытыла, 2нче класстан алып 7-гәчә, 8-тән алып 11-гәчә безнең факультатив бара. Дополнением була түгәрәкләр. Искиткеч тырыш, милләт җанлы героебыз бер туктаусыз эзләнүләрдә. Мәктәпнең үз йөзе бар. Укыту, тәрбия эшләре югары дәрәҗәдә алып барыла. 15нче мәктәп үз Казанында гына кайнамый. Алар өлкә күләмендә дә танылганнар. Ә менә ел сайын төрле фестивальләр, бәйгеләр уздыру инде гадәткә кергән. Без дә дуслык тәкъиясе дип аталган фестивальнең шаһитлары булдык.
Монда мәктәптә катнашкан балалар шәһәрнең Сабантуенда катнашалар. Олар как ведущийлар Сабантуйда, оларга опора безнеке укучыларга, заставка, танецлар, көрәштә участвует, нима уеннар организовать иткәле. И безнеке мәктәп, милли мәктәп дип әйткәле була. Бөтен барлыгы белән балалар тәрбияләүгә бирелгән Сәет әфәнденең хатыны да мәктәптә укыта. Хисмәтуллиннар үзләре дә 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. 2 уллары белем юлында, кызлары 15-нче мәктәптә психолог булып эшли. 2 күз нурлары, оныклары бар. Гаиләнең бәхете балаларда. Эштән кайткач, авыр эштән өйгә кергәч, коелып төшә тоек нима, күрсәң оныклар. Монда йөгереп килсәләр, тәтәй дип әйтү сүзләре ул ягыла бик. Алар зур, матур, тату гаилә булып барысы бергә яшиләр. Гаиләдә яхшы булса, хатын-кыз бәхетле була. Аллага шөкер, мин бәхетле, балаларым белән, онукларым белән и бергә яшәүбез белән. Сихри тынлыкка чумган кичке Тубыл буйлап йөрибез. Юлыбыз бу төбәктә һәр кемгә таныш Рангуловлар гаиләсенә. Аларны шәйхләр, морзалар нәселеннән, динле, күп балалы, күп кырлы талант ияләре, батыр йөрәклеләр диләр. Рангуловлар нәселенең тарихы ул Себер татарларының тарихы дисәк, бер дә ялгыш булмас. Біздің нәсіл шул Бахтияр нәсілінен. Бахтияр баба ол келген олған Бұхари шәриф яғынан. Мұнда Себер яғында динге қарсылық көрсету вақытында Бахтияр баба ол динні сақлап қалған мұнда, ислам динін. Шул бұрын-бұрыннан келген біздің мұсылман дini бізді сақлау үшін иманның көтсілісі керек, ақылының көтсілісі керек. Бір-біріңе ярдәм етуде тырышу керек. Шушы төбәктә ислам дине югалмасын, мәчетләрдән азан тавышлары яңгырасын, халыкның җаны тынычлык тапсын өчен кылган изге гамәлләре хакында сөйләп тә язып та бетереп булмас. Иң мөһиме, аларның дөрестлек юлындагы киртәләре алынган. Бүгенге көндә төбәктә дистәләгән мәчет, аларга халык йөри. Динебез үсеп күтәрелеп киткәннән соң, без 82нче елны бөтен көчебезне биреп, мәдәниятебезне күтәрергә керештек. Чөнки мәчеткә йөргән кешеләргә үзләренең туган телен белергә кирәк. Әгәр дә син үзең туган телеңне белмәсәң, син кем икәнлеген белмисең.
Ире белән бергә атлап, аның һәр башлангычына көч биреп торучы Сәкинә ханымның сарыф иткән көчен, батырлыгын берничек тә үлчәп булмый. Шушы нәфис кенә хатын әле 7 бала анасы да бит. Күкрәгендәге медальләрен шыңлатып алдыбызда басып торган ханымнан нур бөркелә. Без соклану хисләре кичерәбез. Бу менә минем 5-нче балага бирелде. Бу менә 6-нчы балага бирелде. Медаль 2 степени, медаль 1 степени, медаль материнства. Бу материнская слава орден. Ул минем 7-нче кызыма бирелде бу. Бу инде мин как заслуженный гражданин города Тобольска, альхамдулилля шөкер. Бу оң якта минем бу мәдәният юлында алган бу безнең бу менә медальләрбез. Инде дистәләгән еллар Себер сандугачы исемен горур йөртүче герой ана Ләйлә исемле гаилә ансамбле белән бөтен төбәк буйлап сәяхәт итә бирә. Алар халык җырлары белән бергә үзләренең иҗатларын да халыкка җиткерәләр. Бер генә бәйрәмдә аларның катнашуыннан башка узмый. Аллага шөкер. Менә минем улларым, 6 малаем һәм 1 кызым. Кеше дөньяда нинди кәсеп белән шөгыльләнергә мөмкинчелеге булса, алар менә ул кәсеп белән шөгыльләнәләр. Беренчедән булып җыр яздылар алар кичкенәдән. Үзләре җырладылар, үзләренә костюмнар тектеләр. 7 буын бабаларын белгән Рангуловлар гаиләсе ишәя. Аларның инде 7 оныклары да бар. Гаиләдә ата кеше тәртипне саклай торган кеше, ул бик тәртипле булган диш. Үзен күрсәтергә бөтен яктан тәртип белән. Бездә инде менә арак ичү юк, тәмәке тарту юк, сугыну, урушу юк. Һәр вакыт ярдәм кулын сузу бер-беребезгә. Безнең мөселман гаиләсе. Безнең өйдә аркайсысына әтитән күрмәк, барысы да намаз укыйтылар инде, намаз эрүсә тотатылар. Кайсы гына татар гаиләсенә килеп кермә, якты йөз, тәмле сый. Рангуловлар әле шушы төбәктә генә әзерләнә торган бавырсак ризыгының иң тәмле пешерүчеләре дә. Бавырсак пешерер өчен кирәк он, 2 күкәй йомырка, май кирәк, шикәр кирәк, һәм сөт кирәк. Бер генә тамчы чүпрә кирәк, бер генә тамчы тоз кирәк. Мин бүген пешермәкче булдым. 2 күкәй һәм 1 стакан сөткә. Иң беренче сытабыз күкәй. Күкәйне болгатабыз. Әзрәк болгатканнан соң күкәйгә салабыз шикәр. Инде салабыз сөт. Һәм салабыз тоз. Аннан тагында болгатабыз. Соңыннан бер генә тамчы чүпрә салабыз. Чүпрә эреп биткәнче болгатабыз. Инде әзрәк кенә салабыз май. Майны салып алганнан соң салабыз он. Он салабыз һәм камыр басабыз. Без менә бу бавырсакны иң зур бәйрәмнәргә пешерәбез. Менә туйларда пешерәбез. Бәбәй туйларында пешерәбез. Анасын кунаклар көткән вакытта пешерәбез. Минем менә бе аш су пешерүм минем әнидән килгән. Минем әнигә хәзер 92 яшь. Һәр кем әйтә кышның булачагы бәхете оясыннан дип. Менә минем әнидән нәрсәләр күргәнемне мин аны үземнең көнкүрешемдә кулланып яшим хәзер. Без инде бу кечкенә менә түгәрәк камырыбызны әзрәк юхарак итеп җәябез. Инде бу камырларны алабыз да, менә булай иттереп, кулыбызда тартабыз аны. Бу камырлар
Безнең кулда уйныйлар, ул камырлар кергә тиеш түбәдәй формасына. Аның кырлары калынрак булып торырга тиеш. Уртасы юха үтә күренмәле. Инде бу камырны әкрен генә итеп салабыз тирән кызган майга. Кашык белән май алып, аңа куябыз. Кызыл төскә керсә, ул пешкән була. Менә хөрмәтле дуслар, бавырсагыбыз пеште. Инде калганнарын пешереп алам, иншалла. 2 күкәйдән һәм 1 стакан сөттән минем бүген 9 бавырсак пеште. Хөрмәтле дуслар, һәр вакытта тынычта, куанычта, шатлыкта, бәхет белән, зур шатлык белән, гаилә бәхете белән яшәргә безгә һәммәбезгә дә насипләр әйләсен иде. Рангуловлар гаиләсеннән бер дә аерыласы килмәде. Моңның ни дәрәҗәдә көчле икәнен аңлап, халкын тәрбияләүче шәхесләребез татар авылларыннан чыккан бит. Шунсы куанычлы, алар күп. Юлыбыз тагын бер биек шәхес рухын саклаучы авылга. Әлеге тау Кызлар тауы, ерак түгел Кызылбайлар җире. Бу атамаларны без Сибир татарларының яшәешен беренче булып яктырткан Якуб ага Зәнкиевның Иртыш таңнары дигән романын укып беләбез. Тау астында Хуҗайлан авылы җәелеп ята. Татар авыллары ерактан балкып торган мәчете төзек йортлары белән аерылып тора. Иртыш елгасы буенда урнашкан Хуҗайлан авылына килеп керү белән без мәктәпкә юл алдык. Исәнме Якуб ага? Нәкъ менә шулай исәнләшеп керәсе килә. Гасырдан артык тарихы булган мәктәпкә. Сибир татарларының тормышын инде көн күрешен сүзләрен өйрәнгән кешеләребез бар. Диләрә Думашева, Хәнисә ханым Хәнисә Чәүдәтовна, Али Шиналар, Сония менә хәзер Насибуллина безнең Тагирада, Төмән Тагирасында эшләр. Байтак күп кешеләр. Әмма ләкин менә әдәби формада бөтен йолаларын, уеннарын, тормышларын, фольклорын Сибир татарларының барысы да урынлы аның әдәби әсәрләрендә чагылдырды абый. Бик зур рәхмәт. Менә безнең Хуҗайлан авылы да, Хуҗайлан авылы халкын да ул бөтен дөнья татарларына таныттырды. Мәшһүр язучы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Якуб Камали улы Зәнкиевның бала чагы, күңелле үсмер вакыты Төмән өлкәсе Тубыл районы Хуҗайлан авылында уза. Тобольск шәһәрендә педучилище, соңрак 1940 елда педагогия институтының физика-математика бүлеген тәмамлый. 1942 елның маенда ватан азатлыгы өчен гомерен кызганмыйча, үзе теләп сугышка китә. Күп фронт юлларын үтә. Сугышны Прага шәһәрендә тәмамлый. Беренче һәм икенче дәрәҗәдә ватан сугышы һәм Кызыл йолдыз орденнары күп санлы медальләр белән бүләкләнә. Сугыштан кайткач Якуб ага Зәнкиев Төмән өлкәсе мәктәпләрендә завуч, директор, Тобольск районы мәгариф бүлеге мөдире булып эшли. Аңа 1957 елда Россиянең ат казанган укытучысы дигән исем бирелә. Хатыны Рәшидә ханым белән 7 бала үстерәләр. Аларның барысы да югары белемле. Әлеге мәктәпкә Якуб ага үзенең 25 ел гомерен биргән. Музей оештырган. Бүгенге көндә аның әсәрләре дәреслек программасына кертелгән. Хуҗайлан урта мәктәбе аның исемен йөртә. Кабат юллар, куе урманнар. Кайчандыр халкымны суыктан коткарган, ачлыктан саклап калган урманнар алар. Күп төрле тарихи вакыйгаларның тузаны сеңгән кырлар. Бүген бу җирләр белән танышырга, изге урыннарны күрергә дип халык килә. Шунысы куанычлы. Киләчәктә борынгы Сибир шәһәре җирләренә килгән кунакларга сәяхәтләр оештыру күздә тотыла. Электректән Сибирдә яшәгән Бухарский татарлар, Сибир татарлар, Казан татарлар. Без яшәйбез бик дус. Безнең бик бай тарихы, бик бай җиребез.
Бу тарихыбызны балаларыбыз да белгәле тиеш. Шуның өчен эшләбез, җан биреп, көчебезне биреп, эшәнеп, что эшебез уңыр. И Себерем минем, туган җирем, изге бишегем син Себерем. Татар халкы синдә тамыр җәйгән, җир суларның белеп кадерен. Халкым гомере буе йорт кала салган, һөнәр белгән, укыган, китап язган. Иген иккән, мал тоткан, ауга чыккан, сәүдәгәрлек иткән, гаиләсен тоткан, гомумән матур яшәгән. Кошлар оча, бәхет кошлары. Фәкать сагыну хисләре генә аларның канатларына эленеп тарала. Бәхет төшенчәсен бик яхшы аңлаган, дан казанган халкым үз җирләрендә яши бирә. Ә без шулай матур итеп яши белгән, милләте алдында йөзе якты булган шәхесләребез хакында тагын да сөйләрбез һәм күрсәтербез. Алар моңа лаек.